була торган түгел. Башта инде бу журнал минем өчен яздырылды, аннан мин мәктәпне бетергәндә энем укырга кирде, аның өчен яздырдык журналны. Һәм ул вакытта бит инде интернет дигән, компьютер дигән әйберләр юк, без бит инде китап укып үскән чор балалары. Менә шул вакытта инде ялкын журналлары, Салават, Күпре журналлары, Көмеш кыңгыраулар, алар барысы да инде безнең балачак дуслары булдылар. Чыннан да яраттык, укыдык, инде көтеп алдык. Кызык-кызык рубрикалар күбәйеп бит инде ул вакытта да ул журналларда. Хәзер инде кызым өчен яздырам әлеге журналны. Көтеп алабыз. Хәзер дә үзем теге улы кеше булсам да, һаман да яратып укыйм, кызыксынам. Әкиятләрен укыйбыз, табышмакларын укыйбыз, рәсемнәрен карыйбыз, шигырьләрен өйрәнәбез. Чыршы уенчыклары кисәбез, әнә калагычлар ясыйбыз, анда бит пошымталар шундый күп, нәни китапчыклар ясыйбыз, мәш киләбез, әллә ниләр кыланып бетәбез. Һәм менә бүген яңгыраган фикергә сез сөйләдегез инде кушылып әйтәсем килә. Үзем 21 мәктәптә татар телендә әзерләр укытам, шундый фикер яңгырады бүген. Ниндидер журнал, ниндидер газет ул теге ниндидер бала, ниндидер яшьтәге балалар өчен генә чыкмый. Әгәр аны куллана белсәң, чыннан да менә 5 яшь минем кызыма Салават Күперен өйдә укыйбыз да, мин аннан шыпырткына мәктәпкә алып китәм. Беренче классларга, икенче классларга шул хәтлек рәхәт итеп эшләргә менә бу журнал белән ул минем әйтәбез бит инде теге настольная книга дип. Ул минем уң кулым, чыннан да ярдәмчем. Балалар шул кадәр яратып, ошатып эшләр бу журнал белән. Ошо өчен напта теге алдалап сөйләү түгел. Шундый рәхәт иттереп, башлангычларында кулланырга була, анда сүзлек эше дә бар, анда диалоглар да бар, төшеп калган җаваплары да бар. Менә шул кадәр зирә дә рәхәт инде кулланырга. Шуңа күрә инде бүген менә шушы балалар журналлары белән эшләүчеләргә, телне саклауга, үзегездән шушындый өлеш керткәнегезгә баш иясе килә. Чынлап та хәзер бит инде көрәш бара безнең, үзегез беләсез. Көн саен инде борчылып торабыз. Бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Алга таба да сезгә зур уңышлар телибез. Безне шулай сөендереп яшәргә язсын алга таба да. Һәм кичкенә генә иҗат җимешебезне тәкъдим итәсебез килә сезгә. Салават Күпере журналы көтелгән кунак бездә. Ансыз безгә бик күңелсез, күңелсездер сезгә дә. Журнал кирәк әтигә, журнал кирәк әнигә, бабай белән әбигә, бишектәге бәбигә, кирәк һәммәбезгә дә. Сер итеп әйтәм сезгә, моны аңлаучы сирәк, телевизор караганчы журнал укырга кирәк. Матур-матур шигырьләр, кызык-кызык такмаклар, табышмаклар, рәсемнәр журналны бизи ала. Башлаткычларны шишәбез, башларны вата-вата. Ялгышсак әгәр көләбез, эшләрне тота-тота. Иде аны һәммәбез чиратлашып укыйбыз. Biz seni bik yaratабыз, мәңге яшәргәбез. Журналны. Журналны ошатканмы? Журналны ошатканмы? Әни енді аннады. Язылырга акча юк дип. Сатулашмый башлады. Дөйі бізгә ям бирсен, күңелне сөендерсен. Шатлык өстәп йөрәккә, ай сайын килеп